Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдәшләр газ плиталарын куллану кагыйдәләрен үтиме? Ижевскида булган аянычлы хәлдән соң республикада газ җайланмаларын тикшерәләр. Мәктәп туклану оешмасы яңа меню әзерли, укучылар һаман ризыкларга зарлана. Ярминкәләр кеше сәламәтлеге өчен куркыныч. Прокуратура башкарма комитетка карата шикаят белдергән. Ижевск шәһәрендә булган аялынычлы хәлдән соң Татарстан буенча газ җайланмаларын тикшерәләр. Исегезгә төшерәм, 9 ноябрьдә газ шартлап Ижевскида күп катлы йортның бер подъезды ишелде. 7 кеше вафат, шул исәптән 2 бала. Узган елда Татарстанда газ белән агулануның 9 очрагы теркәлгән, 27 кеше зыян күргән, 3 кеше вафат. Мондый афәтләрне булдырмас өчен республикада газ җайланмаларын тикшерәләр. Бүгін гадәттән тыш хәлләр министрлыгы инспекторлары Сидоровка бисәсенә кунакка барды. Вблизи не должны быть. У нас другого выхода нет, я понял. Это согласно постановлению правительства номер 390. Валентина Соловьева фатирында инспекторлар берничә кагыйдә бозу очрагы теркәде. Плита янындагы тиз янып китүчән материалларны алырга, вентиляция турбасын чистартырга кирәк. Әлеге хата күп фатирда кабатлана. Самое частое нарушение допускается, значит, размещение горючих материалов, значит, возле самих газовых приборов, то есть по высоте, плохая вентиляция, значит, в вентканалах. По данным фактам, значит, нами направляется информация в управляющей компании, чтобы те, в свою очередь, провели очистку вентиляционных каналов. Очень часто у нас пахнет в коридоре, но мы не знаем, что это такое. Когда один раз я вызывала, меня чуть не наказали. Почему где-то пахло? Я не знаю, где пахло. Там вентиль прямо над дверью. Но вроде сказали, что это не газ. Вот и все. А так они приходят 5 минут. Ну, каким-то что ли там все это делают. У меня претензий к ним нету. Но почему они там не проверяли? Проверяют, мойлилар, вообще проверяет her вакытта. Тикшерү барышында барлык фатирларда да вак кына булса да кагыйдә бозу очраклары теркәлде. Рейдлар дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 6-нчы маршрут калырмы, әллә бу юнәлештә хәрәкәт итүче автобуслардан бөтенләй баш тартырлармы? Иртәгә маршрут хуҗалары җыелыш уздыра. Бу сорауга шунда җавап табылачак. Шунда Сидоровкадан Тимер кую заводына кадәр хәрәкәт итүче маршрутта 10 аз сыйышлы автобус эшли. Белгечләр бу маршрут буенча хәрәкәт итүче транспорт саны 20 берәмлектән дә ким булмаска тиеш ди. Бу очракта көтү вакыты да кимер иде. Әмма өстәмә автобусларда төгәл расписаниедә юк. Бу маршрутка башка автобуслардан кагыйдә бозган шоферларны куялар. Алар исә кеше күп йөргән вакытта гына эшлейдә, 26-нчы маршрутка күчә. Проблемның чишелеше булырмы? 16 ноябрьдә билгеле булачак. Балалар мәктәптә нәрсә белән туклана? Бу сорауга җавап бирер өчен шәһәрдәге әти-әниләрне 25-нче мәктәпкә сыйланырга чакырдылар. Алар мәктәп туклану оешмасы әзерләгән ризыклардан авыз итеп карады. Әлеге чараны оештыруга укучылар тарафыннан зарланулар сәбәпче булган. Әти-әниләрне мәктәптә өстәл әзерләп каршы алдылар. Алар салат, аш, икенче ризыклардан, эчемлекләрдән авыз итеп карады. Вполне, даже очень понравилось. Запеканка творожная вкусная, омлет, собственно, как в детстве помню. Есть разные же дети, некоторые и дома плохо едят. В принципе, мне нравится все. Детки у нас кушают хорошо. Мне больше всего нравятся только мясные котлеты. Они нравятся всякие обеды и завтраки с рыбой. Дегустациядан соң һәр ризыкка да бәя бирелде. Аноним рәвештә тутырылган бланкларны мәктәп туклану оешмасына тапшырдылар. Укучылар өчен менюны махсус белгечләр төзи. Алар ит, сөт ризыкларын, яшелчә һәм җиләк җимешләренең көнлек нормасын санап пешерә. Шулай да башкарма комитетка зарланулар килә тора. К счастью, надо сказать, большинство этих вопросов не подтверждается. Видимо, это вопросы задаются со слов наших детей. Пока дети доходят до дома, нафантазируют что-то, еще что-то добавляют. Ну, понятно, всем тут не угодишь, вкусы разные. Но, тем не менее, вот задача поставлена соблюдать все санитарные нормы, чтобы у детей было желание питаться. Якын арада балалар өчен әти-әниләрнең кисәтүләрен исәпкә алып, яңартылган меню әзерләячәкләр. Белем бирү учреждениеларында туклану сыйфатлы булсын өчен мондый очрашулар тагын оештырылачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бүген халыкара икенчел чималны эшкәртү көне. Шәһәр республика буенча чүпләрне төрләргә бүлеп ташлау системасы гамәлгә ашырылучы алдынгы шәһәр. Бәйрәм уңаеннан Галиакыш исемендәге 84-нче лицей территориясенә дә пластик шешәләр өчен тартма куелды.
Галия кыш укучылары моңа кадәр пластик шешәләрне ташлап барган. Хәзер икенче шималны үзебез белән лицейга алып киләбез диялар. Мин бу бутылкаларны сөтләрдән, соклардан әтиләр алып кайта да. Мин эчәм, аларны җыям да бер пакетка. Һәм монда килеп салам бу контейнерга. Лицей мәйданында урнаштырылган контейнерга пластик һәм алюминий калдыкларын якын тирәдә яшәүчеләр дә ташлый алачак. Әлеге территорияны махсус сайлаганнар. Беренчедән видео күзәтү җайланмасы бар. Икенчедән бу үзенә күрә балалар өчен тәрбия. Этот проект мы внедряем благодаря поддержке администрации города. В нашем городе уже есть достаточно пунктов для раздельного сбора вторичных отходов. Эти отходы перерабатываются. Из них получается готовая продукция. Лицейда моңа кадәр макулатура һәм батарейкалар җыйганнар, тулган дәфтәрләр, кирәкмәгән уку әсбаплары яңадан эшкәртелүгә җибәрелә. Макулатурада, батарейкаларда җыела, бөтен лицейлар иң искеләрне, китапларны бөтенесендә җыялар, алып киләләр, батарейкаларны да без җыябыз, берничә коробканы инде без утилизирующий заводына алып бардык. Һәм һәр атна безнең коробкаларны җыялар. Чүпләрне төрләргә бүлеп җыю тартмалары һәр ишек алдында барлыкка килергә мөмкин. Моның өчен җирле үзидарә рәисенә яки проминдустрия оешмасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризаларны Чистый лист экологик хәрәкәтенең ВКонтакте социаль челтәрендәге төркемендә дә калдырырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Чаллының алдыңғы предприятиеләрнең берсе Сергей Титов исемендәге катыргы кәгазь комбинатында октябрь аенда товар сату буенча рекорд куелды. Узган айда биредә 30 миллион квадрат метр гофр продукциясе һәм куллану каплары сатылган. Предприятиедә җитештерү күләмен арттыру буенча максатчан эш алып барыла. Генераль директор Андрей Фомичев Швейцариянең Ханклер Систем компаниясе президенты Курт Кайзер белән гофр тары җитештерү фабрикасында калдыкларны чыгару өчен вакуум системасы урнаштыру буенча контрактка кул куйды. Бу проектны 2018 елның сентябрендә гамәлгә ашырырга җыеналар. Яңалык вентиляция системасын оптимальләштерергә, электр һәм җылылык энергиясенә чыгымнарны киметергә мөмкинлек бирәчәк. Галиаскар Камал бульварындагы көзгү ярминкә тукталырга мөмкин. Прокуратура башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин һәм Эчке эшләр идарәсе башлыгы Надир Закиров исеменә шикаят белдерде. Шикаятта прокуратура юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итүне таләп итә. Исегезгә төшерәм, 14 октябрьдә ярминкә вакытында бу урында автомобиль 7 яшьлек баланы бәрдерде. Юхиди башкарма комитетка сәүдәне 2нче урынга күчерергә тәкъдим иткән иде. Шуннан соң ярминкә урынында автомобиль хәрәкәтен чикләүче билгеләр урнаштырылды. Әмма прокуратура хезмәткәрләре бу гына аз дип саный. Бу сезгә ишеткән соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима» ТЦ Палитра, 3-й этаж. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Верхняя одежда «Нортвинд» в торговом центре «Арзан». 1-й этаж, павильон 43. «Нортвинд». Качество и стиль.